Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуслар. Мин Филус Касымов үзләштерелгән һүзләрнең язылышы хакында бернисә мисал әйтеп үткем килә. Башкорт теленә үзләштерелгән һүзләрнең адагына «ция» дип языла. Әйтелештә «ция» дип әйтәбез. Мәсәлән, администрация дип язабыз, әйтелештә иһә администрация. Ассоциация дип язабыз, ассоциация дип әйтәбез. Федерация дип язабыз, һөйләйбез федерация дип. Был башка һүзләргә лә кагыла, машина дип язабыз, машина дип әйтәбез. Ягъни был һүзләр төп телдә нисек әйтелә, үзләштерелгән яки безнең башкорт телендә лә шул килеш әйтелә. Парлы һүзләрдә, мәсәлән, халыкара дигән һүз еш ишетелә. Был һүздә язылышта халыкара, әйтелеше халыкара дип әйтәбез. Хөрмәтле дуслар, без һүз дигән куәтле корал менән эш итәбез һәм ул коралды көн һайын үткеррәк итәргә тырышабыз. Шуңа күрә көн һайын тәүлек әйләнәһенә тел хагында торучы юлдашты тыңлагыз.